Саба районында 41-ші Бүтін Россия пленер симпозиумы һәм картиналар күргәзмәсе узды. Гомерлек хыялым шыңга ашты дип шатлана Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхажев. Рәссамның хыялын шыңга ашырырга кемнәр булышкан? Бу турыда Мөршидә Җихан язмасында. Кышның матурлыгы шәһәр тәрәзәсеннән күренми шул. Аның өчен табигатькә чыгарга, авылга кайтырга кирәк. Нәкъ менә шул матурлыкны күрә белгән иҗат әһелләре, рәссамнар Мингәр авылына җыелды. Үзләренчә әйтсәк, биредә Бүтән Россия рәссамнар пленеры оештырылды. Мин һәр вакытта үземне әле өлгермәгән дип көтә идем. Менә бу безнең 41-ші пленер симпозиум. Ниһаят менә безгә насыйп булды монда килергә. Мингәрнең табигаты теләсә кайсы фасылда сокланып туймаслык. Иҗат өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Оҗмахка тиң җир икән дип сөйләде Чуашстанда яшәп иҗат итүче рәссам. Монда минем уже дусларым күп, дуслашып беттек инде без хәзер бездә атной крови дип бездә русча әйткәндә дә. Менә шуңа күрә мен бик шатланып монда килдем. Конечно, монда бик яхшы каршы алдылар безне. Бик яхшы. Аларга бик зур рәхмәт, конечно, каршылаучыларга. Вера Филипповага бирегә килер өчен университетта дәресләрен күчерергә туры килә. Әмма үкенми, монда алган хис кичерешләр, тәҗрибә студентларга да кызыклы була. За последние годы здесь Без Татарстанда бик күп проектларда катнашабыз, остаханәләр оештырдык. Анда катнашучылар туган як табигатының гүзәллеген яңадан ачты. Мингәр табигатыннан илһам алу белән беррәттән иҗат осталыклары белән уртаклашырга Уфа, Самара шәһәрләреннән, Волгоград һәм Киров өлкәләреннән күренекле рәссамнар килгән. Кышкы пейзажлар, алар үзенчәлеклеге бар, аның теге төсләре күп булмаса да матурлыгын күрсәтеп була. Рәссамнар безнең иртән иртүк кояш чыкканчы чыгып рәсем ясадылар. Караңгы төшкәч тә караңгыда да төшерүчеләр бар. Пейзаж жанрында иҗат итүдән тыш, милли орнаментларга нигезләнгән портретлар да ясады кылкаләм осталары. Этот портрет был написан с натуры. Әлеге портреттагы ак әби Шәмсүнә, аңа 95 яшь, ул шундый нурлы, берничә тапкыр үзе белән очрашып ясадым. Әлеге күргәзмә 2 атна эчендә ясалган рәсемнәрдән оештырылган, аларның әле буяулары да кибеп җитмәгән. Bu yaklarda min birinci mertebe sabah yakları bir katışi, bir motor, orman yakları kireççilerge bay, sonra tağın bir eğitip gitesi kile. Bunda kilip düşüğüm benim için eğitirsinle çiğ yokka kildim beni, zagranitse demekle çiğ yok. Sonra göre bir motor, bir evet. Саба төбәге батырлары белән генә түгел, рәссамнары белән дә данлыклы. Мадияр Хаҗиев, Альфред Шәймәрданов, төрле төбәктән рәссамнар чакырып пленер оештыручы Мөдәррис Минхажев үзе дә Шәмәрдәннән. Туган ягыма кайтып, рәссамнар белән аралашып иҗат итәргә күпме хыялланган идем. Рәхмәт якташларыма, аеруча шушы Мингәр манарасы кунакханәсе җитәкчесенә ди рәссам. Bir künde kildi Cevdet Mithazoviç salkın gün. O Korada da nişe kişi onda di. Biz 20 kişi idik şu mizgilde. İrtega bula itik di. Menaş bizge bu itik tugul bu batin ki bulgan bu. Her bir bizge menaş şunday жылы, umaylı itikler getirip verdiler. Ve şuna kiyip işledik. Şu hat yakşı buldu. Rəssamlarının turmuşun anladım şuşu 20 gün içinde. Alardan dağın skромный, alardan da tertipli, itaqatli. Benim kişiler görülən yok. Alar tege күмәшне матур итеп кисеп бирсәң, аны мактап, сиңа теге икра итеп башлыйлар. Республика җәүһәрләре күргәзмәсенә куелган 100 картинаның 36-сы Мингәр манарасы кунакханәсенә бүләк ителде. Бу хакта ябылу тантанасында Бүтән Россия пленер симпозиум җитәкчесе Елена Шилина игълан итте. Шулай ук оештыручылар да рәссамнәргә дипломнар, истәлекле бүләкләр тапшырды. Искиткеч шул кадәр зур хезмәт куйганнар аларга алкышлар. Безгә рәхмәт. Мин булай юк булыр дип уйламаган идем. Шул кадәр мин шат. Рәссамнар белән иҗади хезмәттәшлекнең дәвамы да була. Июньдә уже безнең чакыралар җәйгә, чөнки без кышында матурлыгын күрә белдек. Җәй инде ул монда инде сандугачлы җәйләрне әлбәттә төшерәчәкбез. Һәм хыял бар. Монда даим рәвештә иҗади даш ясап, Рәсәй күләмендә рәссамнарны чакырып, шунда алар белән эшләп бүләк итеп калдыру. Олай гына да түгел, тиздән яшь язучылар, шагыйрьләр белән дә иҗат остаханәләре уздырырга әзерләнә оештыручылар. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан.